Бисмиллаһир рахманир рахим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннал хамдалиллах нахмадуху ва настагыйнуху ва настагъфирух. Ва нагузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайyiати агъмалина. Ман яхдихиллаху фала мудилла ла ва ман юдлил фала хадия ла. Ва нашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла, лахул мульк ва лахул хамд ва хуа гала кулли шәйин кадир. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Инде хөрмәтле тыңлаучылар, без сезнең белән дәвам итәбез. Хәдис дәресләрен Имам Нававиның 40 хәдис китабыннан 3 хәдисне укыйбыз. Ан Әби Габдуррахман Абдуллах ибн Умар ибн Хаттаб радыяллаху ганһума кал: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان رواه بخاري ومسلم Абу Габдурахман Габдуллаһ ибн Гумар ибн Хаттаб радиаллаһу ганһы әйтүе буенча, ул пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең болай дип әйткәнен ишеткән. Ислам дине биш нигездән тора. Ул шәһадәт кәлимәсе, Лә иләһә иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ дип әйтү, намаз уку, зәкәт түләү, хаҗ кылу һәм Рамазан аенда ураза тоту. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең бу хәдисе ислам диненең рөкеннәре хакында сөйли. Һәм бу рөкеннәр арасында Барысы да ислам диненең төп терәге, терәкләре, нигезләре булып торган мәсьәләләр күтәрелә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм хәдисен башлап җибәрә, Буниял исламу, ислам дине, ислам бинасы төзелде ди. Ислам бинасы төзелде ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм ислам динен бер бинага ошатты. Һәм шушы бинаның нигезе фундаменты дип шәһадәт кәлимәсен атады. Беләбез, әгәр без берәр бина төзергә җыенабыз икән, ул бинаның бөтен нечкәлекләрен тикшергәннән соң гына аңа фундамент, нигез салабыз. Һәм ул нигез, ул исәпләнгән, хисапланган, бөтен нормаларына туры килә торган була. Шулай ук ислам диненең нигезе ул шәһадәт кәлимәсе. Шәһадәт кәлимәсен кеше игътибар белән аңлап, төшенеп, асыл мәгънәсенә җиткереп иман китерергә тиеш. Чөнки ни өчен син Аллаһка ышанасың, ни өчен син намаз укыйсың дигәндә, минем әбием абыстай булган, бабам мулла булган дигән сүз генә монда җитми. Чөнки андый иман ул бик җи, тиз җимерелә торган була. Чөнки ул бер нәрсә белән дә беркетелмәгән. Беркетелмәгән ни белән? Чөнки иман ул чын күңелдән ышану булырга тиеш. Һәм син Аллаһка иманыңны исбатларга тиешсең. Кемгә дә түгел, иң беренче үзеңә шуны исбат итәргә тиешсең. Һәм Аллаһ Тәгаләгә ышану ул иң нык һәм көчле булганнан соң сине бернинди дә җил, давыл да, ягъни мәшәкать тә сине кузгата алмыячак. Әгәр без карасак, бер елны җирлегебездә бик каты көчле давыл булды. Кайбер агачларны ул тамырлары белән алып ыргытты, ә кайберләрен сындырды. Чөнки күрәбез, Тамыры өстә булган агачлар, ягъни иманы исбатланмаган кеше дә, менә аңа бер авырлык килде икән, ул шулай бик тиз һәлак булу ихтималы бар. Әмма тамыры, иманы көчле булганнар, аларның иманнары, тамырлары шуның хәтле аска, тирән беркетелгән, ал ул агачлар сынды, Ләкин сынса да, алар яңа ботак чыгарып, яңадан исән кала алдылар. Шул сәбәпле кешенең дә иманы көчле булырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, кем дә булса берәү ышанып, Лә илаһә илляллаһ дип әйтте икән, ул җәннәткә керер диде. Әгәр ул бу көфер, бу сүзләренә көферлек кылмаса, бу сүзләрен инкар итмәсә диде. Әйе, кеше гөнаһ кылырга мөмкин, ләкин кеше гөнаһ кылды икән, ул тәүбә кылса, Аллаһ Тәгалә аны кичерер. Ягъни, әле ул тәүбә кылмаса да, ягъни ут газабына, җәһәннәм газабына ирешсә дә, ул анда мәңге калмаячак, чөнки аның иманы бар, ул аннан кайчан булса да бер чыгачак. Ләкин онытмаска кирәк, ягъни гөнаһ ул һәрвакытта да гөнаһ. Ул ничек кенә матур булмасын, ул барыбер гөнаһ. Гөнаһтан качу, гөнаһны калдыру һәрбер мөселманның бурычы булып тора. Шул сәбәпле шәһадәт кәлимәсе Ислам диненең беренче нигезе булды. Һәм ул шәһадәт кәлимәсен кеше җитди, нык рәвештә, игътибар белән килергә тиеш. Һәм дә икенчесе, ислам диненең икенче терәге, икенче нигезе, ул да булса намаз уку, икамус-салә. Икамус-салә, камәт дигән сүз, камә якуму, басып тору, торгызу, намазыңны торгызу. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, кем намазын торгызса, мән акама салатаху, кем дә булса намазын торгызса, акама динәһу диде. Ул динен торгызган булыр диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Сәхабәләренә намазның фарызлыгы хакында кайчан җиткерде дигәндә, намаз мөселманнарга унынчы пәйгамбәрлек елында, унынчы пәйгамбәрлек елында Ниса сүрәсенең 103 нче аяте белән фарыз кылынды. Аллаһ Тәгалә әйтә, Намазларыгызны укыгыз, дөреслектә намаз мөселманнарга билгеләнгән вакытларда фарыз кылынды, диде. Чөнки намаз диннең терәге. Намаз диннең терәге. Намаз диннең терәге. Кем дә аны э, намазын тергезсә, динен тергезгән кебек була. Кем намазын калдырса, динен җимергән булыр. Кыямәт көнендә дә кешеләрдән иң беренче намазы хакында соралыр. Кешедән иң беренче намазы хакында соралыр. Әгәр намазы булса, ул котылыр дип китерелә. Әгәр инде намазы булмаса, ул тотылыр, ягъни зур хәсрәткә төшүчеләрдән булыр. Әгәр кеше намазын Бөтен шартларына, бөтен сөннәтләренә, әдәпләренә туры китереп укыса гына аның ләззәтен табачак, аның рәхәтен табачак. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә иде Билалга, Әй Билал, камәт әйт, азан әйт, әрихнә бис-салә, намаз укып рәхәтлек табыйк, дип әйтә иде. Шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Ганкәбут сүрәсендә әйтә: "Вакыймус салата, иннас салата танха ганил фахшаи вал мункар". Дөрес иттереп, бөтен таләпләренә туры китереп укылган намаз кешене нишләтә? Аны гөнаһтан, фәхештән тыеп торачак диде. Әгәр дә сине фәхештән тыеп торучы, тыеп тора алмыйсың икән, бел, намазыңда кимчелек бар. Һәм әйтелә, Ас-салату шигарул муслим ва гунванул муъмин. Намаз мөселманлык билгесе, мөэминлек галәмәте булып тора. Әгәр дә без карасак, кешенең намаз укыганлыгын, без әйтә алабыз, бу мөселман дип. Ә гәрчә дә ул мөселман кеше булмаса да, просто синең арттан килеп берәү килеп кабатлады икән, син аны карап әйтә аласың, бу мөселман икән дип. Әмма дә ләкин мөэминнәр генә ул намазларын Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешү максаты белән укырлар һәм чын күңелдән ихластан укырлар. Шул сәбәпле намаз ул иң мөһим мәсьәлә булып тора. Шулай ук өченче мәсьәлә зәкят түләү диде. Итәүз-зәкят. Диннең өченче терәге ул зәкят түләү. Зәкят ул Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә байларга Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылмак өчен биргән бер нигъмәте булып тора. Зәкят мөселманнарга икенче һиҗри елда Тәүбә сүрәсенең 103 аяты белән фарз кылды. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Хуз мин амвалихим садакат. Тутаххирухум биһа ди. Ягъни син аларның малларыннан ал ди, зәкят садакаларын пакъланмак өчен ди. Пакъламак өчен, үзләрен, малларын пакъламак өчен. Һәм әйтәбез, һәрбер кешенең бар эчке авырулары, хөсетлек, саранлык, күрә алмаучанлык кебек. Менә бу авыруларны кеше чистарта ала, бары тик зәкят түләп кенә. Зәкятен биреп кеше үзенең мал колы булмаганлыгын исбат итә, малга бәйле булмаганлыгын исбат итә. Шуның өчен зәкят ул бик мөһим гыйбадәт булып тора, кешене чистарту, паклау мәсьәләсендә. Һәм әйтәбез нәрсә дип? Аллаһ Тәгалә хаккул фукара ди. Ул зәкәттә факирләрнең хакы бар ди. Аллаһ Тәгалә сиңа малны күбрәк иттереп бирде. Менә бу малда синең фәкыйрьләрнең хакы бар. Аллаһ Тәгалә сине сыный. Син аны бирәсеңме фәкыйрьләргә? Ул синеке түгел. Аллаһ Тәгалә фәкыйрьләргә аны синең аша бирде. Син бирәсеңме, юкмы? Менә син Аллаһ Тәгалә шуны әйттереп сыный. Ә фәкыйрьләргә фәкыйрьлекне бирде, алар шуңа сабыр итерләрме, юкмы ди. Һәм инде зәкят ул зәкят бирү мөминлек галәмәте булып тора. Мөминнәр сүрәсенең 4 аятендә әйтә: "Валлазина хум лиззакати фагилун." Алар мөминнәр зәкятләрен түләрләр диде. Һәм беләбез, зәкят ул мал гыйбадәте булып тора. Җәмгыятьне тигезләүче, җәмгыятьтә тынычлык урнаштыручы гыйбадәт булып тора. Һәм дүртенче мәсьәлә хакында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дүрт ислам диненең дүртенче нигезе дип хаҗ кылуны атады. Хаҗ мөселманнарга 6 һиҗри елда Гыймран сүрәсенең 97 нче аяты белән фарыз кылынды. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Валиллаһи галән-наси хиҗҗул бәйти ман истатага иләйһи сәбила." Аллаһ Тәгалә мөселманнарга хаҗ кылуны фарыз кылды, диде. Кемнәр аның юлын күтәрә ала, диде. Хаҗ гыйбадәте мал, тән гыйбадәте булып та тора. Шул ук вакытта безнең үзебезне сынаучы гыйбадәт тә булып тора. Хаҗ ул билгеле булган айларда, билгеле булган айларда дигәндә, Шәүвәл, Зулкәгъдә һәм Зулхиҗҗә аеның беренче ун көннәрендә Мәккәһи Мөкәррәмә җирлегенә барып, шунда пәйгамбәрләр кылган гыйбадәтләрне кылу. Кеше хаҗга Аллаһ Тәгаләнең чакыруын ишетеп бара. Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәни Кәримдә Хаҗ сүрәсендә 27-нче, 28-нче аятләрдә Вә әззин финнаси бил хаҗҗи Хәбәр ит ди кешеләргә хаҗ хакында, алар сиңа килерләр. Алар сиңа килерләр ди. Һәм без Аллаһ Тәгаләнең чакыруын ишетеп киләбез һәм әйтәбез: Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк. Эй Аллаһ Тәгалә, мин килдем синең каршыңда, я Аллаһ дип әйтәбез. Һәм әйтелә, әгәр кеше шунда хаҗ кылса, күңелен ачса, Аллаһ Тәгалә каршында килеп, үзенең гөнаһларын танып, Я Раббым, мине гафу ит дип сораса, Аллаһ Тәгалә әйтә, кем ди хаҗ кылса ди, гөнаһ кылмаса ди, һәм ди күңелен ачса ди, Аллаһ Тәгалә аны гөнаһларыннан арындырыр, ничек иттереп яңа туган бала кебек гөнаһларыннан арынып килер диде. Һәм бишенче нигезе иттереп Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм Рамазан аенда ураза тоту диде. Аллаһ Тәгалә Рамазан аеның уразасын мөселманнарга икенче һиҗри елда Бакара сүрәсенең 185 нче аяты белән фарыз кылды. Шахру Рамадан әлләзи унзилә фихил Куръан. Бу аятны барыбыз да белә. Ягъни кем дә булса шушы Рамазан аен күреп, Тотса, аның уразасын тотсын, диде. Ураза, бәндәнең Раббысы арасында булган яшерен гыйбадәт. Шул сәбәпле Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм кодси хәдистә Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен әйтте: "Әл-хаҗҗу э, әл-сауму ли ва ана әҗзи бихи" диде. Ураза ул минеке һәм мин аңа үзенең әҗерен бирермен диде. Чөнки ураза ул кешенең Күңелен чистартусы, чистартучы, нәфесен тәрбияләүче гыйбадәт булып тора. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, кем ураза тотса, гөнаһ кылмаса, ягъни ихласлык белән ураза тотса, Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын ярлыкар диде. Шул сәбәпле менә бу гыйбадәтләр ислам диненең терәкләре булып тора. Әгәр дә кеше шуларга чын күңелдән ышанып, Аллаһка ышанып бу гыйбадәтләрне үтәсә, камил иманлы мөэмин мөселман була. Әгәр шушы гыйбадәтләрнең өркеннәрнең берсен генә инкар итсә, ул көферлеккә төшкән булыр. Ялкаулык яки теләмәүчәнлек белән үтәсә, үтәмәсә, ул фәсид, гөнаһлы булыр. Әгәр инде теле белән генә үтәсә, ул монафикъ булыр. Һәм инде иң мөһиме, бу гамәлләрнең Аллаһ Тәгалә каршында кабул булуы шарт. Әгәр риядан пакь булса һәм инде чын күңелдән ихласлык белән үтәлсә, инша Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә каршында алар барысы да кабул булыр. Акулу каулу хаза вәстәгъфируллаһул газыйм вә лисаирил җәмәгатил муслиминәл хадиринәл әҗмәгыйн.